Сәлам, дуслар. Мин Гөлназ Асаева. Мин Вилли. Безне бик үзенчәлекле тапшыруга чакырдылар. Без инде бер-беребездән интервью алырга тиешбез. Димәк, без башлыйбыз. Иң беренче сорауны мин сиңа бирәм. Яме? Я. Киттек. Безнең беренче свидание кайда булды? Уфа. Воздух. Шуннан. Нәрсә эшләдек без анда? Мине күргәч нинди уй хисләр кичердең? Биш сөйләп бирергә. Биш сөйләп. Ну син бит беләсең, бары сөйлим дә. Кара. Ну минем өчен сөйләмисең, син тамашачылар өчен сөйлисең бит. Ага. Сөйлә. Килеп кердек воздухка. Әйт. Кемнәр белән? Без үзебезнең группа белән гастрольдә йөргән. Гөлназ утыра, җыйган үзенең дусларын. Үзенең җегетләрне. Без Гөлназ белән договаривались о встрече. Ул җыеп утырган. Ул мине свиданиега чакырды. Мин бөтен җегетләрне җыеп утырдым монда, үземнең. Кемнәр бар? Дусларын. Ә, рәхмәт, әйтәм. Рәхмәт, Гөлназ. Яхшы свидание булды бу. Вот. Ну, воздухта инде, да? Ответ же был. Шуннан. Беренче свидание воздухта булды Уфада. Ладно, понятно. Все, хәзер. Мин мин же. Мине күргәч, башыңда туган беренче уй. Уф, Аллам, моны әйтсәм хәзер. Нәрсә дип уйладым әле мин анда? Ну, точно теге, ой, нинди чибәр җегет, ой, теге, шул хәтле гашык булдым дигән э, уйлар булмады. Иң беренче күрүдә нинди үзенчәлекле шәхес икән бу дип карап тордым, чөнки э, ул бит инде үзенчәлекле киенә теге. Ул э, зур кеше, аны теге э, кемнәр живьем күргәннәр, ул барыбер теге в теле, ул элегрәк әле ябыкты, элегрәк симезрәк иде. Килеп керде бу, әйтәм, понятно. Бу минем теге идеалга бөтенләй туры килми. Моның белән безнең әллә нәрсә булмас инде дип уйлап куйдым шунда. Вот. Все, хәзер мин. Мине дусларың белән таныштырганда нинди уй борчыды? Мин әйтәм, мине теге мине мужик иттереп күрсәтсен иде бу. А, Теге оскорблять итеп куймасын дуслар янында. Дуслар янында гына оскорблять итмә инде. Хотя бы. Хотя бы. Башкалар ишетмәгәндә син миңа ничек яратып эндәшәсең? Вилюс. Так, Вилюс. Тагын нәрсә дим әле? Вил. Андый мондый теге матурым, җимешем, зайка, майка бик юк әле бездә, әйме? Ничектер. Ну, зайка булырга может иногда инде, ладно. Берәр кирәк булганда. Берәрсе кирәк булганда. Мин гомумән андый теге мимимишный әйберләр бик яратмыйм. Максимум нәрсә әйтә алам, менә бигрәк тә соңгы тапкырында, Вилюс, картаңны бир әле. Чөнки минем карта юк. Вот, шундый сүзләр. Ага. А тукта хәзер мин. Да, мин моны убираю. Мин синең социаль челтәрләрдәге парольләреңне беләмме, тикшерәмме? Ну, парольләрне белмисең. Ну, тикшерәсең. Кайчан? Потому что мин күргәнем бар. Тикшерә, Миңа- мин тикшерә. Ул телефонның паролен белә. И кереп бөтен җирне тикшереп чыга. Юк инде. мин Таптыңмы бер әйбер шунда менә? Юк, мин тикшермим, мин аның теге ниләрен карыйм. Хәзер ничек алдым икән? Ладно, тикшерәм, ну и что? Это же нормально. Ну, это ненормально. Это Я нормально. считаю, это ненормально. Миңа калса, кызларның үз э, уйлары, үз психология, если алар теге тикшерәләр икән, ул теге ниндидер недоверие түгел, ә ул просто теге кызыксыну гына. Шулай итеп кабул итәргә тәкъдим итәм мин сиңа. Вот. Киттек дальше. А мин хәзер? Юк, ә мин. Всё, ладно. Вот менә бу нык э, вопрос, самый главный бүген. Уф, Алла. Мин сабырмы? Синме? Беренче сабыр булып күренә идең, хәзер что-то әллә нинди булдың. Әллә нинди туган булдым. Башта мин әйтәм моны, ой, юаштыр инде бу. Мин нәрсә әйтәм, шуны эшләп кенә торыр сымак тоелды. Хәзер юк, уже теге неен күрсәтә башлады. Ну, когда как инде. Кайчандыр сабыр, кайчандыр сабыр түгел. Бүген вообще сабыр булмадың, чыгып Мин киткәндә. Ну, мин үзем Әйдә, уйлавым әйдә, буенча, әйдә, мин әйдә. сабыр кеше, например, мин Юк, шулай дип вообще уйлыйм. сабыр Да, мин түгел. Сабыр. Юк, юк, Сабыр. юк, сабыр түгел. Кайчан соңгы мәртәбә сиңа комплимент әйттем һәм нинди комплимент? Гел әйтеп торам. Тукта, ну-ка, вспомни. Дөрес Соңгы тапкыр вспомни. син Дөрес, ага. Комплимент, әйме? Әйе. А, бүген иртәнчәк. Гаҗәп әйттем. Матур дидең бит мине. Синеме? Ага. Әйтә ул, әйтә, әйтә. Юк, мин, наверное, уянып бетмәмен. Син шундый матур дигән була. Юк, юк, алды инде. Кылана гына ул, әйтә ул миңа шулай. Кит булмас. Ну ладно. Да, все? А, все, хәзер син задаешь. О. Вот синең уйлавың буенча, талашканнан соң кем беренче адым ясый? Син. Ага. Вот, Ну, син шуны дөрес- гына ишетәсе килгән. Дөрес, дөрес инде ул, дөрес. Миңа бик авыр үземнең ниндидер хаталарымны теге ничек була татарча? Принять гаепкә бөкмәгез. И теге гафу үтенергә миңа авыр ул, шуңа күрә Вилдан аны белеп үзе беренче адым ясый. Миңа калса бу дөрес. Син бит ир-ат. Һәрбер беренче адымны ир-ат Ну, ясарга тиеш. это, да, не оспаривается. Конечно. Так, хәзер мин. Ага. Кайсы сүзем синең күңелеңә тиде? Бернинди дә. Ха, берәүен выбирать аларга кирәк. Что-то надо выбрать. Кайсы күңелгә тиде ул. Обида белән микән ул? Ну, мин телем нык ачы ул, әйбәт, если теге обидага нитсәк. Ну, бар шундый момент. Ачы телле. Ачы тел, но не ул. Мин серьезно не воспринимаю бит. В смысле? О, хәзер һәрбер сүзеңне серьезно начнешь воспринимать, уже в психушку попадешь. А, Юк, юк, андый әйбер. Ну, хотя бы Только берне менә әйт. яхшылык белән генә күңелгә тигән әйберләр. Ну, әйт. Вспоминаем. Бар, бар сүзләреңдә. Ну, әйт инде. Чынлап, менә син сөйлисең даже любой сүз. Минем күңелгә шулай май булып Алдама, керә. юк, на Чынлап, самом деле. чынлап. Как будто алдадың. Ну ладно. Ага, хәзер мин. Мин. А, ну все. Безнең гаиләдә кем акыллырак? Син инде син. Говори. Кем булсын? Син. Тагын бер. Ну, минем идея, вот Вилданның, Вилдан ул идеяга бай кеше түгел ул. Ә, минем идея бар, менә, о, әйдә болай эшлибез, әйдә тегеләй эшлибез. Ул теге ризалаша да, и һәм ул аны эшли башлый. Ә мин теге идея гына бирәм, ә ничек эшләргә белмим мин аны. И карап тора. И карап тора. Хорошая команда без все равно ходай. Без теге, мин әйтәм Вилданга, о, әйдә болай эшлибез. Ә ничек эшләргә мин әйтәм, белмим, давай, уйла. Һәм ул, ул эшне, эшне җиренә җиткерә. Ну, миңа калса бу нормаль рәвеш. Хәзер мин. Ага. Мин кайсы ризыкны тәмсез пешерәм? Помнишь? Минеме? Юк, син бер ризыкны да тәм- Юк, тәмсез пешерәм мин, нине, как называется? Хачапури. Ике тапкыр яндырдым. Ну, анда бит мин попросил ПП просто. Бу ПП попросил да миннән майсыз дип. Ну, ничек майсыз мин аны тыгам инде? Ябышты. Ябышты, и тәмсез Тамара. булды. Шуннан эләкте моңа. Миннән. ПП. ПП имеш бер, ПП хачапури. Ябыга идем. О. Ну, да, ответ очевиден. Мине очратканчы... А! Не понял. Мине очратканчы кияүгә чыгу турында уйлана идеңме? Юк инде, юк, юк, вы Молодец, что? молодец. Мин әйттем әле, мин алдарырга яратам дип. Ага. Юк, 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 уйламый идем бер тапкыр да. Так, дальше, Хамин. Уйладыңмы ни? Юк инде. Әйдә. Смотри. Давай. Ә син? Миңа В глаза смотрим. Кая инде мин бит. Мин дулаганда мине ничек тынычландырырга? Синеме? Дулаганда бит әле ул ничек дөресен. Схема, схема язып бирим Давай. Ничек тынычландырырга Гөлназны. В общем, беренче китеп торасыз бер 10 минутка вообще икенче якка. Хоть тышка чыгып там бер круг урап килсәгез була. Да. Потом кире керәсез дә. Что-то практик практиковать әйткән юк әле. Ага, юк. А, бер тапкыр бар. Шуннан. Либо, ну, можно икенче комнатага кереп торасыз и көтәсез азрак. Бу первый шаг. Потом яйлап кына килергә дә, менә шулай итеп юхайлана башларга кирәк инде. Мгм. Шуннан. И мин сразу нитәм. Юк, это продолжается в течение дня. Көне буе успокаивать итәргә кирәк. Ну, конечно. А, Конечно, да. Хәзер син. Мин өйдә нәрсә өчен җаваплы? Өйдә, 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 өйдә. Безнең душевой өчен син җаваплы. Мин кичә смесителен китереп чыгардым как раз. Короче, безнең котел әллә нинди Мин өйдә. бер сәгатькә просто отъехал. Машина буенча. Әй, минем уже биш өйдә смеситель, смеситель ватык, Смеситель ишек ватык. Ишекне ничек ваттың син? Яңгыр килеп ниттем. Ишек, ишектә тишек. Мин кайтуга. Смеситель бозык. Син нишләдең? Үзең генә калдың да инде өйдә. Юк, кешегә сөйләсәң ышанмасаң. Шулай булды да. Шул син, син белән нык интересный яшәргә. Анысы иң мөһим. А, син нәрсәгә җаваплы? А, өйдә бөтен теге ир-ат әйберләренә инде шул смесительне карарга, Ашарга. котелны. В смысле ашарга? А, ну үзенә ПП пешерә, потому что мин ПП пешерә. Ну, кичә манты гына эшләдем, әм, тем более мине ни. Ну, мин диетада Апаем утырам килде. икән, я сам готовлю. Если, әй, если ул диетада утыра, ул үзе пешерә. Ну, не доверяю просто, май не салырга доверяю. могут. А если диетада утырмый икән, то мин пешерәм. Вот. Ага. Так, бу булды. А, хәзер мин. Бер көн синең яныңа килеп, ботокс, пластик операцияләр ясатыйм әле дип сорасам, сораган бар уже. Сораган бар бит Нәрсә инде. дип әйтәсең? Син болай да матур, Гөлназым минем. Сиңа ул кирәкми. Отработано. Так, ну ладно, дальше. А син задаешь? О, моң Давай. Ха син перечислять итә башлыйсың. Юк инде. Әйдә. Ну, ну ладно. Ладно, бер генә әйбер әйтергә кирәк. Ха бу сорауга бер Давай генә свои правила не будем создавать. О, извини. Әйдә, укы тизрәк. Миндә нәрсәне үзгәртер идең? О. Беренчедән, Начнется. стилен. Киенү стилен. Мин гомумән солидный мужчиналар яратам. Ә ул солидный түгел. Яратмыйсыңмы? Если мин солидный булмагач тогда. Ну, үзгәртергә тырышам, что-то килеп чыкмый һаман. А, Монда. Миңа надо, чтоб костюмда гына Всё, йөресен, матур Гөлназ. пиджакларда булмады бу, әллә ни туган Килешми булды. миңа. Ну, ябыксаң, ябыккач та килешә. Син бит майлап пешерәсең. Мин вообще пешергән юк әле. Стилен үзгәртер идем. Яра җитте. Тагын нәрсәсен? Гадәтен кайбер вакытларны үзгәртер идем. Тагын нәрсә үзгәртер? Җырларының стильләрен үзгәртер идем. Может, мин вообще чыгып китергәдер миңа, икенче кеше утыртып куярга. Так, тагын нәрсәңне үзгәртер идем. Ну, анда күп инде хәтер перечислять итә башласаң. Миңа шундый. Так. Һәм мин әйтәм, Һәм мин, әйе. Кайсы кирәк булмаган әйберләргә артык күп игътибар бирәм? Син. Мин. Бар ул, бар андай әйберләр. Менә, например, мин полкада чокырып йөргәнгә. Кием Бүген. эзләп үземә. Ну, потому что Бүген кичә җыенабыз полканы киен. җыештырып куйдым. Или биш җыештырдым, моның полкасын да җыештырдым. И биш киемнәрен җуып, үтүкләп куйдым. И бүген чыгып киткәндә копошится, копошится, вещь туздырып бетте бөтен әйберне. Ну, так же не бывает. Шуннан мин, я бы вообще Ну, не шуның өчен обратила кызырга, внимания. что ли? Кызырга, конечно. Коробканы китереп төшерде бу. Ни белән, нәрсә, нидә, тартмада? Тальян белән. Тальян, кальян белән коробканы китереп төшерде. Малай дулап әле менә талашып, сугышып кайтып кердек, әйме? Кайтып керде. Чак чыгып киттек, Чак әйме? чыгып киттек, әйе. Кызык булды. Вот. Ну все? Ну син күп нигә внимание обращаешь, шул кирәкмәгән әйбергә, вообще кирәкми әйберләр. Ну давай, например. Ну күп Еще. әйбер. Ну күп әйбер понятие растяжимый нәрсә. Менә Нәрсә? минем киенүгә. Ну, конечно, ничек кирәкмәгән. Менә киеп утырасың. Мне же охота, чтоб син солидный, шундый прям ни. Менә мин нинди солидный киенеп йөрим. Ну, Мин миңа нинди шулай- солидный кешемен. Юк, миңа миңа шулай, например, удобно. Миңа вообще миңа без Меня разницы. вообще не волнует, син матур йөрергә тиешсең. Миңа без разницы кешенең. Ладно, мнениесе. чәчен үзгәрттем, чәчем анда хәтле төшеп тора иде. Ладно, ансын уже теге. Миңа минус үземә один. надоело просто син Шулай, үзгәртмәдең. шулайдыр, шулайдыр. Ну ладно, пускай будет так. Хәзер кем, минме? Ха, мин. Мин. А, да. А, юк, юк, син. Мин. Минем элек йөргән егетләрем турында укыганда, интернет, газетада нинди хисләр кичерәсең? Чынлап әйтимме? Ай. Мин әйтәм, вот это мин топовый артистлардан шундый кызны отбил. Вот это мин молодец. Шундый Вот хайван. хайван. Ладно. Молодец. Хәзер нәрсә? А, мин? Син. Берәр кызның миңа чамадан тыш игътибар күрсәткәнен сизсәң. Тукта, мин түгел Шатланам. бит, кыз бит, мин түгел, аха. Ну, шатланам. Ну, значит, теге ни түгел инде. Кайчандыр шатланам, кайчандыр нервы итә. Ну, бу инде нигә карап? Настроениегә карап. Ну да. Бөтен әйбер. Бөтен әйбер. Настроениегә карап. Хәзер мин. Ага. Кайсыбыз күбрәк алдый? Ну, син. Нәҗип. Ну, это вообще не оспаривается тоже. Ой, да ладно инде, әйдә монда оксинкә дә күксинкә нитмә. Син Ну, тоже син ал- алдаганың бу. Ну, мин күбрәк инде, ладно. Мин вообще алдамадым. Әле вообще алдамадым. Ни Ну да. разу, очень странно. Очень странно. Мин интервьюларда обычно, обычно алдап утырам. Ладно, давай. Так. Бер интервьюда син янәш син янәшәңдә бераз олырак, сиңа бала сыман караучы кешене күрәм дигәнсең. Булмады бу. Ә, кайчан аңладым. Бер интервьюда син янәшәңдә бераз олырак, сиңа бала сыман караучы кешене күрәм дигәнсең. Кайчан фикерең үзгәрде? Әле синең. Юк, ну, Мине күреп калгач, да? юк, иногда аның андый ние бар ул. Теге, ике яшькә олырак бит ул, хотя как будто минем бала кебек, как будто улым утыра инде, ике яшькә олырак бу. Ну, Можно не. не позорить. А чё, это же хорошо, что син молодо выглядишь. Просто, ну, кайчандыр миңа бала кебек карыйсың да инде. Юк, кайчан фикерең үзгәрде? Кичә. Всё. Юк, юк, хәзер әйтәм. Кашан үзгәрде фикерем? Минем фикерем көндә үзгәреп тора. Мин бит э, близнецы, знак зодиака. Ну да. Миңа ышаныр, ышанырга ярамый вообще, гомумән дә. Давай. Безнең гаиләдә кем хуҗа? Син. Мин? Э? Очень хорошо. Дальше. Миңа кияүгә чыкканчы син минем турында нәрсә белми идең? Белми идем. Күп нәрсәңне белми идем. Күп әйберләреңне. Менә нәрсә инде? Синең әзрәк баш барыңны белми идем. Синең образыңа караганда мин сине вообще То есть син вслепую кияүгә чыктыңмы? Что будет, то будет лотерея. А кияүгә чыгыр алдыннан. Чыкканчы мин турында нәрсә белми. Вот менә с момента никаха нәрсә белдең? Нәрсә белдем? Что-то новое. Әллә без синең белән бит инде уже ел ярым бөтен нәрсәңне белеп бетердем инде. Да. Ну. Загадки не осталось. Ну. Ладно. Белмим пока, аңлый алмадым әле сине. Хәзер мин әйбәт. Нинди юк кына әйбер өчен сиңа кычкырып ата алам. Бүген Менә, шкафта например, шкафта чокынып йөргән. А еще беләсеңме нәрсә өчен? Нәрсә өчен? Мин за рулем китеп барган өчен. Потому что йөртә белми. Менә алда машина тора. Менә машина тора, уже юк, тукта. Кызыл светофор яна. Давай. Әйбәт, машиналар торган. Ну, нәрсәмә дип аны газга басырга кирәк. Ну, әкренләп туктый башларга кирәк бит инде ну, уже анда. Миндә шундый дерзкий стиль вождения. Тупойский стиль вождения, алай ярамый. А вот гололед. Давно аны привыкнуть должна была. Вот минем шундый Мин ситуация чувствую машину. Тихо, не Мин чувствуешь водитель син бит, син вообще. түгел. Не чувствуешь, вообще не чувствуешь. Не Менә минем чувствовал, ничек күптән булды? бәрелеп беткән булыр идек без. Лучше помолчал Вильдан. Это не я, а в меня. Это бу не считается. В общем, менә Тик мин туктале сөйләргә бирми. Мин үзем рульдә китеп барганда, минем бер генә шундый ситуация булды. Э, гололед иде как раз. Мин инде эй кызу барам, барам. Монда алда мин кайчан абсолютно бер Йөгерәмсең? айда ул, бер айда. А, И монда машиналар тора, и туктый гына алмыйм. И шуңа мин уже, если алда машина тора, мин уже әкренләп тормозить итә башлыйм. Это правильно. Ә син газга басасың. Но это же неправильно. Йөрергә өйрән башта. Так, хәзер кем? Тукта, Синме? мин әле әйтеп үтмәдем әле бу. Ну, давай. Машина турында. Кара, если мин китеп барам икән, Ну. уверен, әйме, если мин не паникую, не кипишу, сиңа тоже не стоит. Мгм, шулайдыр. Тик кенә утыр. Паниковать итмәдем инде. А, а. Мгм. Давай лучше помолчи. Йөртә белмәгәндә эш юк. Хәзер синме, минме? Әле кем задавал? Юк, мин. Давай. Дус кызларың, туганнарың белән безнең мөнәсәбәтләрне сөйләшәсеңме? Соңгы тапкыр кайчан сөйләдең? Так, дуслар белән юк. Туганнар белән. Ой, сөйләшәсең инде нәрсә? Ну, әни белән сөйләшәм инде. Машина сату темасына менә Илшат белән сөйләштем. Минем братишка белән. Синең турында посеть. Әйдә уговорить итик әле сатмаска дип. А то иш, решил монда. Хитро жулики. Бергә сөйләшүчеләр икән болар. Вот шулай чыга инде. Әни белән сөйләштем последний тапкыр синең турында. Тоже машина темасын әлеге дә баягы. Безнең шул машина чире инде. Кешедән уговаривать иттерәсе мин. Потому что юк ни в какую сатам и все. Әйтәм, сатмыйсың, әле бу машина безнең яхшы, өр-яңа машинаны кеше сатмый. Юк, юк, сатам. Видите ли, ходовойларын алыштырырга кирәк. И что, һәрбер машинада алыштыралар инде ходовойны, син бигрәк. Ты еще давай поменяй машину, то что Вот, масло вот надо сиңа поменять. ходовой дигән сүз каян килеп чыкты ул сиңа әле? А, не, Мин нәрсә? сиңа вообще так не говорил ни разу. А что ты сказал? Ходовой. А что ты сказал? Ходовой. Ну ты, Ходовой, Гөлназ. ходовой түгелмени? Все. Ладно. Все. Хәзер мин. Хәсин. Синең нидер күбрәк Ходовой булган. юк. Синнән Если ачу что. алганым бармы? Ничек инде? Ничек була әле ул? Ачу алганым? Блин, без әзрәк башкортлар еще чуть-чуть Аз кенә. гына ачу алган. Может, бу нидер, мстить иткәндер? Әйдә так возьмем. Давай. Каждый день. Көн саен инде. Ну, берәй бер эшләсәң, барыбер мстить итеп китәсең бит инде, ачу алып. Именно. Мстить итеп Да икән. Без никогда монда в жизни. отвечаем да ул вопроска. Дөрес отвечаем икән. Так, әйдә, әйдә шундыйны алыйк. Ну, менә, например, если мин э, сине көтеп тормыйча аша ашап беткәндә чыгып китәм икән, син бит тоже икенче тапкыр чыгып китәсең мине көтеп тормыйча ашап беткәндә. Кайчан алай булган бар? Ул каждый раз, Юк, когда ну мин син- сине көтеп ну тормыйм, мин син просто озак көтеп утырырга тор. ярамый, яратмыйм ашап. Син көтеп торып икенче бүлмә чыгып киткәнең юк, чыгып китеп кара. Бар, не. Нет уж. Ятып торам бит рәхәтләнеп. Кайчан? Ашап алгач ятып. Ну мин ашаганда син Син бер озак кайчан. ашыйсың шуңа түгел, чынлап. Ну, конечно. Надо же разжевывать все. Но миндә просто ПП, миндә күп түгел анда. Ярар, вот мактана ПП белән. Әйтерсең әллә нәрсә. А, все. Давай У меня хәзер син. достижение единственное в жизни. В смысле единственное, а мин нәрсә? Это такое достижение. Давай. Нигә минем белән таныш булмаган кешеләр мине балага саный? Синең белән таныш булмаган баласың. Үзең бит әллә нәрсә кыланасың. Мин дә шулай санар идем. Санадым да инде. Менә син икебез генә булганда вообще икенче төрле серьезный шундый теге, ни. Так, Брутальный. все, evet. значит, вот так будем делать, вот так, вот так, и все, дип кенә утырам. Кешегә чыксак теге диванага косит. Ни алайдыр, Ул мин менә- аңламыйм, менә- минем нервы тия. Ул Гөлназның Килеп керә дә, михахай да михахай. Тукта, тукта, Гөлназның вот, вот так, вот так, вот так дип утырулары мине күрсәтеп, она шулай просто ул хочет, чтоб мин шулай дип утырдым. И Ну, шулай шулай ук сөйләде. утырасың бит инде. Вот әле мин алдамадым. Ну, Ильшат, согласись, өйдә ул по-другому вообще себя ведет. Серьезныйрак Кара, намного. не соглашаться итеп утыра. Не, ну на самом деле. Ладно. Дураклана башлыйсың кеше арасына чыксаң. Сине кеше арасына чыгарга түгел. Ой, Оят шуны кеше арасына чыгарырга. Я и без аның белән берәр кая барсак та. А, на днях только уважаемый кешеләр белән утырабыз. Бу утыра, ихахай, михахай. Мин утырам, әйтәм, «О, Аллакаем, кайлардан гына килде. Ну, мин болай итеп утырыйм. О, мин сезне Ну- шуңа тиклем уважаю дип. Не помешало бы. А то утыра. Ой, и чем? Теге как будто издевается. Вот, ни. Мин теге утырам бит инде анда, ипләп кенә сөйләшеп, анда, әйе, тегенсе монысы. Бу утырганда, болай торып утыра специально. Ну, мин Төртәм понтоваться тегеннәргә. иткән, понтоваться Понтоваться иткәннәр итә яратмыйм. специально. Мин яратмыйм понтоваться итеп утырганнарын дип. Ну ладно, күтеңне кысасың да утырасың инде төрле яклап. Так, давай. Нигә? А, всё, Аха, хәзер. мин. Безнең гаиләдә кем күбрәк юл куя? Син? Син. Мин? Мин? Юл куяммы? Ничек ул юл куям? Ну, уступай. А, мин, мин, мин. Мин юл куям. Мин машинада навигатор кем включает? Син бит штурман. Юл кую. Еще без безнең өйдә кем күбрәк акча эшли? Блин. Монда спортный вопрос. Иң башта, иң башта Иң-иң башта кем мин инде? Иң-иң иң башта. Акчасы моның. Мине машиналарда гына свиданиелардан алып килеп куя. Минем акча күбе, Рестораннарга минем алып бер бара нәрсәсе мине. юк. Әйтәм, о, яхшы булды. бу. Альфонс. Альфонс, и что? Юк, иң башта акчаң юк инде синең. Ну, зарплата гына иде инде. Ну, шунда аена ничә, 10 мең, 15 мең. Или аяк түгел. Бигрәк син. Ну ладно. Ладно, соврала немного. Ну, минем намного күбрәк чем синең. Хәзер генә ул бизнесменга әйләнеп китте. Ярар, акча бар бит. Что жалуешься? Безнең, а, бу булды. Акча эшләргә өйрәттем инде, ладно. Так, хәзер мин минем О. иң начар гадәтем. Вот менә тынычлана белмисең син. Кайда? Тынычлана белмим. Бөтен җирдә менә. Бер кызып китәсең икән, тынычлана белмисең син. Азрак кына нитергә кирәк. Температорныйдыр мин. О, давай. А, хәзер син. Мин, мин, мин. Не миндә ниләр сораулар бетте ул синдә. Беттемени? Ә, О, миндә бар. НЛмы, сәхнәме дисәләр, кайсын сайлыйсың? Сәхнә. Һәм НЛ. Сәхнә инде сәхнә. В любом случае. Подставлять. Сәхнә. Ну, ничек инде менә? Бу продюсерларга. Сәхнә, сәхнә. Ой, Димона, кеше жандырып утырма. Давай. Вот исәр. Ага. Не волнуемся. Кайсы вакытларда сиңа минем өчен оят була? Нигәме? Беркайчан да. Син гел менә молодец. Еще бы. Дальше. Во. Давай. Син бер интервьюда ялгызлык яратуың турында сөйләгәнсең. Миннән туйганда нишлисең? Синнән туйганда нишлим? Шулай ук туры бәреп әйтә инде, туйдым мин синнән, бар чыгып тор әле дип. Ну, шаеп әйтәм. Мин әйтсәм шулай, ни, олы кауга. Монда башкортча аңлыйлар микән? Или Аңлыйлар. татарча шулай була? Татарча кауга була ахыры, әй. Так, ха, тукта. Что-то мин нитеп калдым, туктап калдым. Тормыш юлларымда. Утыра әле әткәй яннарына. Давай, син бит. Ха, мин әйтәм, әйме? Әй, син дә берәү генә. Бирим азрак. Ярый микән бирергә сиңа? Мин бу бүлешер идем. Син бигрәк күп. Син мине алдаган берәр очрак турында сөйлә әле. Син мине алдаган берәр очрак турында сөйлә. Мин сине алдаганмы? Ну, машинаның ремонтының хакын. Кайчан? Кичә. Әй, өченче көн. 25 мең түгелмени? Ә ничә? Ну, бер генә сөйләргә куштылар, точно информацияне әйтергә кушмадылар. Чынлапмыни? 25 кенә түгелмени? А? Все. В глаза смотреть. Следующий вопрос. Не ул кыйбат булды? Гөлназ. Нәрсә? Нет, теге җирен генә эшләттек түгелме? Ну, потом поговорим. Тагын нәрсә Ярар алдың? нәрсәгә ул сиңа? Фильтрлар алдыңмы? Юк инде фильтр менә кыйбатмы? Ә фильтр ничәсен? Мине Элвин Грей белән чагыштыруларына синең реакция. Дөрес әйтәләр. Шучу. Как ничек заметили? Не, башта мин сине ни инде шулай дип ниткән. Не, Син башта үзең бутадың. Мин аның белән язышып ятам, бу Радик белән язышып ятам дип уйлаган. Не, миңа голосовой җибәреп ятам. Әйтәм, не, сәлам Гөлназ, ничек хәлдәр, һин кайда дип нәрсәдер башкача сөйли. Әйтәм, бу Радик не как будто беренче тапкыр мин әйтәм гомерендә язган кебек яза икән. Без Кусим белән җыр яздырдык, дуэт. Оказывается- Кусим җибәргән Гөлназга, ой, наконец-то Радик белән җыр яздыргансыз икән дип. Ну, Баш- ошаган, ошаган тембрларыгыз. Сәжәтим инде ха. Үзгәртеп булмый. Ладно, сораулар бетте. Сорауларыбыз бетте бер-беребезгә. Нәрсә әйтәсебез килә? Бик зур рәхмәт э, безне шундый матур әңгәмәгә чакырганыгыз өчен. Э, Алла бирсә, соңгысы булмастыр дип ышанып калабыз. Вилдан минем сүзләремә кушыла. Әйме? Чөнки ул сөйли белми. Сөйли. Әйдә, Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.